Хәмдү сәна һәр мактауларыбыз Аллаһ җәллә җәләлүһкә булса иде. Иң хәерле сәламнәребез пәйгамбәребез Мухаммадин Мустафа саллаллаһу алейһи вә сәлам, аның әһле бәйтенә, сахабаи кирамларына һәм барча әһле иман, әһле ислам булса иде. Тәһарәтләндек, пакъландык, такбир сүзләре белән шушы күркәм мәчетебезгә җыелыштык. Аллаһ Тәгалә хәзрәтләре мөбарәк булган Зулхиҗҗә аенда тоткан рузаларыбызны Арафа көне, чалынган корбанларыбызны, уздырган мәҗлесләребезне, чыгарган хәерләребезне, кылган изге гамәлләребезне, хаҗиларыбызның хаҗларын чын ихласлардан, мәрхәмәте белән кабуллардан кылса иде. Үзебезгә Аллаһның бәрәкәте явап, иншалла, киләчәктә шулай ук хаҗ гамәлләрен кылырга, изге гамәлләр кылырга насыйп вә мияссар кылса иде. Пәйгамбәребез алейһиссәлам бер мөбарәк хадис шәрифендә әйтә: "Агидда алиман ау мутааллиман ау мустамиан ау мухиббан ва ла такунил хамиса фатахлик". Бу дөньяда яшәгән вакытта алим бул. Әгәр дә алим булырга булдыра алмасаң, мутааллиман, белем алучы шәкерт бул. Әгәр дә шәкерт була алмасаң, мустамиан, тыңлаучы бул. Ул да булдыра алмасаң, мухиббан, илемне, алим кешеләрне яратучылардан бул. Әгәр дә дүртенче, дүрт шул сыйфатланган шәхес була алмасаң, фәлә такунил хамиса, бишенче була күрмә. Бишенче булсаң, фәтәһлик, һәлак булырсың. Бу мөбарәк хадисендә пәйгамбәребез кыски гына, кыска гына мөбарәк сүзләр әйтә. Әлбәттә, дөньяда яшәү һәрбер адам баласы алим була алмый. Алим булырлык өчен Аллаһның рәхмәтеннән башка күп-күп адам баласына төрле сылтаулар булырга мөмкин. Бүген Хөсән бей Фәйзхановны искә төшердек. Әлбәттә, кешенең теләге, виҗданы, акыллы, саляты, табиаттан булган шундый анарга хисләр, ләкин ул да булса Хөсән Фәйзханов нинди нәселдә туган? Аның нәселе, аның бабасы авылның главасы булган. Ягъни, гади генә шундый мискен, факир бер аилә түгел, чөнки әгәр дә синең хезмәтең бар кырда, заводта, башкада, синдә имканият, мөмкинлек юк. Чөнки алим булырлык, әлбәттә, кешедә шундый имканият, мөмкинлек булырга тиеш. Шуңа күрә алимларыбыз, алар күктән төшми, әллә каян килми. Алим кешеләрне үстерергә кирәк. Бер кешене үстерү, бер кешене, алим кешене үстерү 20-30 елдан артык вакыт кирәк, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә мәдрәсәләр дә ачыла, институтлар да ачыла, китап та языла. Исегездә, 9 елларда вот мин бу мәчетләргә 30 ел дәвамында йөрим, Аллаһның рәхмәте. 30 ел элек мәчеткә килгән вакытта ни дә булса китап сорасаңмы, китап бармы? Укырлык. Коръән Кәрим мусхафы булмады. Коръән Кәрим араб телендә, я татар телендә, я рус телендә укырлык мөмкинлегебез юк иде. Нинди китап бар? Бер китаплар булса да, ул Муаллим Сани. Шул Муаллим Сани нинди булса надир, редкий бер нусханы табып, шул нусхадан алиф лам мимларны, шул хәрефләрне өйрәнеп, иншалла, керешә идек укырга. Мәдрәсәләр дә юк, мәчетләр дә юк, ул ачылды гына. Ләкин кайбер авылда булса да, кешеләрне укытыр өчен имамлар кирәк. Шуңа күрә алимларның кадерен белеп, аларга һәр вакытта хәер дуада булып, и әгәр дә сезнең нәселләрегездә күрәсезме, ишетәсезме, бер шундый салятлы бала бар. Шул балага караган вакытта ул искиткеч, үзенең табиаты белән, фикере белән, акылы белән, бөтен виҗданы белән башка яшьләрдән аерыла торган бер бала, шул балага әһәмиятне биреп, анарга акчасын да жәлләмичә, көчен дә жәлләмичә, вакытыңны да жәлләмичә, аны үстерергә милләтебезнең мәҗбүр вазифабыз. Милләт үстермәсә, без аларны үстермәсәк, кем безне укытсын? Кем алим кеше булсын? Бәлки алимларыбыз килерләр ят ирләрдән. Киләләр Үзбекстаннан, Кыргызстаннан, Араб иленнән, Дагестаннан, башка, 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 ләкин ул башка була. Үзенеке түгел. Үзеннән чыккан, авылыннан чыккан, синең нәселеннән чыккан алим түгел. Шуңа күрә пәйгамбәребез әйтә: "Кун мутааллиман, шәкерт булыгыз. Әйтә күрмәгез, картайдым, вакытым юк, күзләрем күрми, колагым ишми, имканиятем юк." Ул ялган сүзләр. Ялган 100% сүзләр. Әгәр дә үзем күрмәгән булсам, ишмәгән булсам, ничек безнең Рбиша бабайларыбыз, Сафаҗай бабайларыбыз, башка авылдагы бабайларыбыз, әгәр дә Аллаһның рәхмәте аларга яуды, 80 яшендә, 90 яшендә яшерен качырып, качып, качып килделәр белем алырга. Хәзрәт бер кемгә гырт сөйләмә, 9 елларда. Мине гырт инде укыт. Теләгем бар Куръан Кәримне араб хәрефләре белән укырга, Куръан Кәримгә багып, Ясинләрне, Табаракаларны, башка сүрәләрне укырга араб хәрефләре. Икелделәр, укыдылар, Куръан Кәримләрне кочаклап, бу дөньядан киттеләр, вафат булдылар. 80 өстеннән абиләр, бабайлар. Шуңа күрә әйтерлек юк хакыгыз, берегезнең хакыгыз юк әйтерлек, шайтан таяклары, аңламыйм, күрмим, ишмим. Долларның хакын беләсез, евроның хакын беләсез. Бөтен Вагнерларны, Пригожинларны, Путинларны, бөтен нәрсәләрне белеп торасыз бик яхшы гына. Әгәр дә Фатиха дигән сүрәсен, Ихлас, Фалак, Нас, иң бөек булган безнең сүрәләребезне, каидаларыбызны белмәгән булсагыз, Аллаһ каршында җавап бирергә туры килә. Шуңа күрә һәрбер балабыз, һәрбер балабыз, кечкенә сабый бала, хәтта ананың кырында булган бала, ул шул көннән мутааллим белем алучы булырга мөмкин. Ләкин аталарның, аналарның хакында буламы бу эш, булмый бу эш. Йоклаган вакытта, заткан вакытта, и бала бар йокла. Шулай да була кул белән селкенергә. Ул була. Бар йокла. Үзем утырып телевизор янында киноны багам, программа «Время» багам, Соловьевның тролляларны сөйлим, тыңлыйм, башкасын да сөйлим, тыңлыйм. Юк. Килеп бала янына, балакаем, Бисмиллахир-рахманир-рахим, әлхәмдүлилләһи раббил аламин, ар-рахманир-рахим, Фатиха сүрәсен, Ихлас сүрәсен, Фалак сүрәсен, Нас сүрәсен укып, Ла илаһа илляллах кабат, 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 баланың шул мәгънәле сүзләр аның башында, күңелендә булсын дип, минем бала мөселман булсын, чын мәгънәсендә иманлы булсын, ата-аналар үз балаларга игътибар биреп, шушылай итеп аларны үстерәләр. Башка юк имканият. Өченче пәйгамбәребез әйтә, мухиббан, яратучы булыгыз. Без нәрсә яратабыз? Әлбәттә, дөньяны яратабыз. Ягъни багарга журналларны карарга, киноларны карарга, төрле сериалларны карарга бик яратабыз. Кая инде безне уйларга алимларыбызны, муфтиларыбызны, авылда булган күренекле шәхесләребезне, алар бит кызык түгел. Ләкин Аллаһның рәхмәте, шул кеше, шул кешеләр кем багышлады үзенең өмреңне, син үзеңнең малын, вакытын, теләген барып каберләрдән башлап табарга аларның күмелгән урынларын, нинди язуларын, нәрсәне дә язган, каберләрне чистартып, мәчетләрне шундый яхшы урында, сыйфатта тотып, ул вот безнең бурычыбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Шуңа күрә мухиббан, яратучылардан булыгыз, яратыгыз бөтен күңелегездән. Һәм дә мустамиан. Мустамиан ни дигән сүз? Тыңлаучы. Ничек тыңларга? Яза белмисең, алим була алмыйсың. Мәҗлесләргә йөрибезме? Мәҗлесләр, әлхәмдүлилләһ, беткән түгел. Мәҗлесләр аркасында безнең мишәрләребез, татарларыбыз диндарлы, диндарлы. Мәҗлесләрдә Куръан Кәримне укыйлар, дуалар укыйлар. Имамларыбыз вааз сөйләп, вагаз сөйләп, ваазланып, хәләл харамны айырырга безне өйрәтәләр. Шуңа күрә мәҗлесләргә генә йөрсәң, мәҗлесләргә генә йөрсәң, файдалы программаларны күреп, син мустамиан тыңлаучылардан буласың. Әлбәттә, бишенче була күрмә, һәлак булырсың. Аллаһ Тәгалә хәзрәтләре һәммә безгә Безнең балакай внукларыбызга файдалы белемнәр алып, файдалы белемнәр алып, динебезгә, милләтебезгә, ватаныбызга, үзенең нәселенә ямь китерә торган, нур бирә торган бәндәләр җөмләсеннән булырга насыйп мөяссәр кылса иде. Ва кулю каули хада ва астагфируллаһа ли ва лакум ва лисаири джамаатил муслимин аль хадирин аджмаин иннаху хуас самиул алим аль джавадул карим аль алийюл азимус самиуд дуа. Астагфируллах. Робби филли.